Yapon яңалыклары белән мин Гөлнара. Мин Алсу Бүген безнең 3нче чыгарылыш. һәм минем сезгә аңлатырга теләгән 3нче тауымның рәсеме. Никко Ширане-сан тауы. Иң беренче менгән тауларымның иң беренчесе. Биеклеге 2578 метр. Иң беренче тауым. Иң беренче. Менә бик истә калды инде ул. Бик шундый озын маршрут белән без әйләнеп кайттык. 30 километр. Никко Ширане-сан тауына менеп, Япония тауларына гашыйк булдым. Барысына менәчәкмен дип үземә вәгъдә бирдем. Шундый матур анда, менә шундый иде. Менә бу минем фотография. Төннән карасаң, күлләр күренә анда. Уртада күл. Үләе. Анда төшәргә дә була. Шуннан төшеп, икенче тауга менеп, шулай итеп, шундый озын маршрут белән кайттык. 30 километр булды барлыгы. Бер көндә. Бер көндә. Матурсын. Бу Никко Ширане-сан тауы Никко якларында инде. Точиги белән Гумон префектурасына керә менә бу тау. Уртада кала инде. Кала калай. Тагын менәсем килә. Икенче маршруты да бар. Анысына Талия белән менәргә телим. Искиткеч әйе, безне дә алып бар, безне дә. Гит булып эшләсәң була инде хәзер име тауларга. Алып бара аласың. Тау белгече Алсу. Таулардан төп яңалыкларга күчик. Япониянең символы булып торган 3776 метрлык Фуджи тауының ясалуына якынча 700 мең елдан артык, ләкин аның күренә торган бер урынын алгы планда Лобсон кибете күренешен кара киртә белән каплап куйганнар, яп куйганнар. Бу хәбәр соңгы көннәрдә бик популяр булды. Моны киртә белән каплап куйларның сәбәпләре әлбәттә турист килүчеләрнең күплеге, шүкчарларның күбәюе һәм машина кую кагыйдәләрен үтәмәүләре японнарны борчыган, әлбәттә. Һәм бу юл хәрәкәте өчен дә бик куркыныч булып торган. Бу хәбәр чыккач, реклама булып тора бит инде бу. Реклама булгач, Франциядән килгән 45 яшендә бер француз турист киртә турында онлайннан белгән, онлайнда күргән һәм махсус моны күрер өчен Япониягә килгән. Ул чыннан да туристларның кагыйдә үтәмичә юлда йөргәннәрен күреп, японнарның киртә куюда дөрес эшләде дигән фикергә килгән. Мин дә барырга телим дип ул җиргә отметка куйган идем бер җиргә. Әмма шундый матур җиргә юл, шундый зур юл и Фуджи тауы инде. Янда менә нидергә кирәк инде. Юлны пересекать итеп, менә шу уртага басып, карточка төшәләр инде. Шундый матур җир инде. Менә туристларның күп булуы кая гына барып чыкмаганнар. 2024 елдан Фуджи тауына менер өчен алдан брон ясау законын чыгардылар быел. Әле башка елны алай андый брон ясамыйча да килеп, шунда 1000 йенны түләп кирип китергә була иде, менергә була иде Фуджи тауына. 1000 йен инде 500 сум, име? Акча белән санаганда, рубль белән санаганда. 500 сум тирәсе. Менә быелдан, менә башлана бит инде июньнән, менә башлыйлар. Сезон башланыймы? Әйе. Брон ясарга кирәк алдан. Алдан берничә көн алдан, бер айдан да була инде. Әле бронь урында булмаска мөмкин. Урында булмаска мөмкин. Кеше Хәзер бигәсен дә күтәргәннәр. 2000 йен. 2000 йенга. 2000 йен. 1000 сум түләп. Бәяләр артты, бар нәрсәгә артты, бәяләр аңа да артты инде. Тауга менү саны, кеше саны шиклеме? Шикле була инде, Шикле булачак, әйе. Бер көндә ничә кеше белән шикләнгән? 4000 кеше генә менә ала көнгә. Мин дә менергә телим, башка җирдән әле, башка диңгезгә кулыңны тидерәсең диде. Менә шулай нольдан башлап менергә хочу. Менергә телим. Диңгезгә кулыңны Әйе, Шизуока ягыннан менә диңгездән үк нольдан башлап, 0 метрдан. Шулай итеп менергә тиесең. Әйе. Син кайдан мендең, кайсы яктан мендең? Бөтен кеше менә торган җирдән инде, 5нче станциядан. Нидән, Яманаши ягыннан. Яманаши ягыннан, әйе. Автобус белән 5нче станцияга киләсең. Бераз өстәрәк инде ул. Әйе. 3нче яңалыкка күчик, 3нче яңалык. Япониядә яшәүнең уртача бәясе нинди? Япониядә яшәү кыйммәтлеме? Арзанмы? Хәзерге вакытта Токио дөньяда 19нчы урында икән кыйммәтлек буенча. Беренче урында Хонконг, икенче урында Сингапур, Шанхай 12нче урында һәм аннары соң Токио 19нчы урында икән.
Һәм алар кыйммәт шәһәрләр арасында инде. Япониягә килергә теләгән кешеләр бик күп сорый. Мин Япониядә яши аламмы? Япониядә күпме тора? Мәгълүматлар буенча 2024 елда Япониядә бер кеше өчен яшәүнең уртача бәясе якынча $1000. Ничек сиңа менә бәяләр кыйммәт килдеме, арзан килдеме чагыштырганда инде? Нәрсәләрендә арзан килде мәсәлән? Арзан килмәде. Арзан. Миңа килде, миңа ни килде мәсәлә арзан? Бензин мәсәлән, бензин. Бензин әйе арзан. Арзан килде Татарстан инде. белән чагыштырганда менә бик арзан кебек күренә инде Татарстанда да. Ләкин японнар Бәяләр хәзер. кыйбат диләр, алар өчен кыйбат дип әйтәләр бит инде. Шул вакытта бик шаккаткан. Алар соң арзан килде миңа. Термаль сулар. Әйе. Термаль суга керү мәсәлә. Ул бит инде бездә бик кыйбат люкс. Әле туристик булмаган җирләрдә бөтенләй эшсез бит ул. Шундый эшсез менә. Көндә 300 йен, 200 йен. Өйдә юынмыйча шунда гына юынырга була. Көндә барырга була. Әле мин бит Төркиядән килдем. Төркиядә тагы да кыйбатрак бу. Термаль сулар, су булсын. Су миңа бик өчсез килде, мәсәлән, беренче тапкыр килгән вакытта. Шакаттым инде су. Ул Татарстанда да кыйбат түгел инде, ләкин Төркиядә кыйбат. Мәсәлән, ваннага су тутырып юынмыйлар. Монда бит инде көндә иртә белән шуның белән башлый көнебез име, ваннага су тутырабыз. Йоклар алдыннан тагы тутырабыз. Өчсез. Кыйбат түгел су. Ул миңа өчсез килде, бензин өчсез килде. 100 йен кибете, 100 йен кибете. Әйе, киемнәр өчсез килде миңа, кием. Һәм шундый яхшы тегелгән, Качествосы яхшы. тузмый, кайчан тузыр микән бу дип тузсын телим, теге яңасын алырга, өстенә алырга теләмим. Без минималист төшенчә белән яшәйбез. Әзерәк әйбер булсын дип. Кыйбат булганнар инде шул өй индеме, өйләр кыйбат, машина кыйбат, автомобильләр. Яшелчә, җиләк җимеш кыйбат. Бәрәңгене дә бер тән әйтер бала без. Бәрәңгене мин ашамый башладым, монда килгәч бик ашыйсы килми нигәдер. Ашыйсызмы бәрәңге? Ашыйбыз әйе. Ашка берне салабыз. Әйе, вакыты белән инде. Без монда Чиләкләп ашамыйбыз инде һәр хәлдә. Чиләкләп ашамыйбыз. әйе, тәнә ашыйбыз. Баллы бәрәңге күбрәк ашыйбыз, баллы бәрәңге. Сөт сымаймы дип атала. Һәм файдалырак ул. Ипиләр кыйбат. Әйе. Әйдә, менә Япониядә яшәү бәясен исәпләп карыйк. Бер гаилә өчен уртача азык-төлек чыгымнары ай саен 41,000 йен булса 20,000 сум була инде. Дөге икмәк кебек ярмалар өчен 26,000 дигән 13,000 Әйе, сум. 13,000. 13,000 сум. Ит балык өчен күпме? Күпме төлибез? Ит балык өчен 2,000 сум. Һәм җиләк җимеш өчен Әзиме мондай дөрес язмаганда бу ит кыйбат инде. Кисәгенә дөрес. күбрәк инде, күбрәк. Бу теге уртача дигән бит бу. Уртача кайбер кешеләр ашамый. Уртача бу бөтен Япониягә бүлеп дителгән инде. Һәм җиләк җимеш өчен дә 2,500 сум бирәсе. Кемдер күбрәк ашый, кемдер әзрәк ашый бит инде, кемдер балык бер дә ашамый. Хәзер электр, газ, су, коммуналь хезмәтләр 6,000-7,000 сум. Япониядагы арендага күчик, арендалар кыйбат. Иң зур яшәү чыгымнарының берсе аренда. Токиодагы бер бүлмәле яки студия фатирының уртача айлык арендасы 90,000 йен. Уртача айлык 45,000 сум дигән сүз. Һәм бу без барысында иң кыйммәтле Токио, өчсезрагы Осака һәм Япониянең тагы да өчсезрагы Хоккайдо кебек яки авыл җирләрендәге арендаларның уртача санын исәпләсәк, 62,000 йен булып чыга инде. 62,000-не сумга әйләндерсәк, 31,000 сум. 31,000 сум дигән сүз. Уртача инде, уртача 6,000 икән. Һәм бүтән ниләр бар инде? Салым, пенсия, медицина страховкасы. Иң кимендә 100,000 сум Кирәк. эшләсәң, яшәргә була. Яшәргә була, әйме? Аренда үзеңнең йортың. Ну, иң кысып кына инде, кысып тотсаң,
Иңді ашасаң, көңіл ашмыйша, Кыйбатлымы тауга менү? бик кыйммәт дип әйтмәс идем. Тауга менүгә бит инде Фуджи тауына гына акча түләп менәсе, ә башка тауларга бушка тау өчен түлисе түгел, ә болай юлга гына кирәк инде. Юлда ашарга, тауда ашарга, шул гына. Бер кешегә? Бер кешегә 1 ман дип әйтәм инде, бер ман 5000 сум китә инде, 5000 сум Кирәк. кирәк. Ярый, күп түгел име? Күп түгел бит. Ну, ашыйсың да инде, кафеда ашарга туры килә инде. Бу якын тау чыккана инде, яки Хоккайдо кебек еракларга бара калсаң, анда күбрәк китә инде. Бер көнлек кенә тауга кайтканда 10 сумга керәсең, күчтәнәчләр аласың. Җитәдер дип уйлыйм, шулай. Мин шулай. Миңа җитә. Кара бетергәнегез өчен зур рәхмәт. Киләсе җомга көн кич белән яңадан күрешербез дип саубуллашабыз. Сау булыгыз. Сау булыгыз.